Яхья бәян иткән яхшы хәбәр. Иң башта сүз булган, сүз Алла белән булган, һәм сүз Алла булган. Сүз иң башта ук Алла белән булган. Барырса сүз ашта яралмаган, һәм яратылган, һәм нәрсә аннан башка яратылмаган. Аңарда тормыш булган, һәм шул тормыш кешеләргә яктылык биргән. Яктылык караңгылыкта яктыра, караңгылык исә аны сүндерә алмаган. Алла тарафыннан җибәрелгән Яхья исемле бер кеше бар иде. Яхья шаһитлек бирү өчен килде. Ул барса да иман китерсеннәр дип яктылык хакында шаһитлек бирергә килде. Ул үзе яктылык түгел, ләкин яктылык хакында шаһитлек бирү өчен җибәрелгән иде. Дөньяга килүче, һәр кешене яктыручы, яктылык чын яктылык иде. Ул дөньяда булды, ләкин дөньяның аша яратылган булуга карамастан аны тамамлады. Ул үз кешеләргә янына килде, әмма үзенекләр аны кабул итмәде. Аны кабул итеп, аңа иман китерүчеләргә ул Алла балалары булырга хакык бирде. Алар кананында, тән нәфәсендә, ир нәфәсеннән дә түгел, бәлки Алладан тудылар. Сүз кеше булды мәрхәмәт һәм хакыйкать белән тулды булып. Безнең арабызда яшәде һәм без аның данын, атаның бердән-бер улына биргән данын күрдек. Яхья пәйгамбәр аның хакында шаһитлек биреп, миннән соңрак килүче миннән алга чакты, чөнки ул минең элек бар иде, дип сөйләнгәнем минем шул инде, дип чакырып әйтте. Аның тулынганнан без һәммәбез мәрхәмәт өстендә мәрхәмәт алдык, чөнки канун Муса аркылы бирелгән мәрхәмәт һәм хакыйкать исә Гайса Мәсих аша килде.